Мене мында қаламдашым Иркаил Зайдуллов қайтты. Біз кешегінек Шығырдан ауылында болдық, Тоқай ауылында, Ибрай ауылында, һәм инде әлбәттә Шишкарны қарап шықтық. Һәм мен өзімнің сұқлануымны ешіре алмайым. Шығырдандағы 3 сахаба мәчеті, көрші ауылдағы Бұлғар мәчетлерін көріп, Тоқай ауылында мәдрәсәні, мәхәлләні көріп, мен шоқ қаттым. Сіздің бұлдықлыққа сұқланам. Сіз хүкіметтен ердем күтмейінше, шошындай, Татарстанда да болмаған мәчетлерін өтсіп қойғансыз. Сізде мәдрәсәләр күрләп эшлей. Һәм күнләштергәне менә шушылай итеп, матур итеп, хөкүмәттән ярдәм көтмәенчә, үзегез җыелышып, җәмәгать акчасына шушылай итеп бәйрәмдә итә беләсез. Мин яшереп тормыйм. Сездәге үрнәк тизрәк безнең Татарстанда яшәгән татарларга да күчсен иде. Сездәге шир безгә дә юксын иде дип китәм. Сезгә көнләшәм, сезгә рәхмәт шулай яшәп белгәнегез өчен. Авылның тарихы ул бик кызыклы. Біздің халқыбыз бай ел өткен. Мен аның тарихы белән архивларга кіріп қызықсындым. Мында қысқа саған әткенде Казан ханлыгы вакытында неләре була, утарлары, кишәлдә булган ул билгеле Мурат урынында. Аннан соң Казан алынгач ул мырзаларның көбесе сугышта кырыла. Шуннан 100 ел үткәч кенә моны бу дикий поле дип аталган, монда халык килеп урнаша башлый. Менә бу безнең тирәдәге мишәр татар авылларының күбесе шул 17-нче гасырның 1650 еллар да килеп урнашканнар. Засечная линия дип аталган инде анда теге кыр ягыннан нугайлар һөҗүм итә торган булган, шулардан да сакланырга. Менә 4-нче ревизия, вакытны перепись населения ревизия дип атаганнар, анда инде язылган, 15ләп йорт була. Ул документларда да расланды, 4 тигел эт семьядан таралып киткән. 4-нчесендә аның я нәселе дәвам итмәде, я күчеп киткән булган. Менә шуннан соң татар халкы нинди юл үтсә, безнең авыл халкы да шундый юл үткән.